Assalamu alaikum muhtaram milletdaşlarыбыз. Siz türlü төбәкләргә сибелеп яшәүче халкыбыз тормышына багышланган татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүгенге чыгарылышыбызда игътибарыгызга узган атнада тапшыруыбызда булган кайбер сәхифәләрне кабатлап күрсәтербез. Студиядә мин Инсаф Абдулла. Аның кебек тәҗрибәле җырчыларны майтыр дип атыйлар. Аның кабатланмас, үзенчәлекле, моңлы тавышы халык мәхәббәтен күптән яулап алды. Сүзебез Татарстанның халык артисты, халыклар дуслыгы орденлы Шамил Әхмәтҗанов турында. Ул үзенең беренче туган йорты дип Арча районының Курса Пычмак авылын санаса, икенче йортым Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле ди. Бирдә инде ярты гасырдан артык хезмәт иткән, быел халкыбызның яраткан җырчысы 80 яшьлек юбилейын билгеләп үтә. Шәхесләр сәхифәсендә Шамил Әхмәтҗанов. Bir yaş yigit dünya kılamı. Аның моңы күңел түреннән ургылып чыга да тыңлаучының бөтен күңелен айкый. Татар композиторларының классик әсәрләрендә, милли җәүһәрләргә әйләнгән халык җырларында рәхәтләнеп башкара ул. Кая гына барса да аннан гел сорнаймаган башкаруын сорыйлар икән. Шамил Әхмәтҗанов Арчаның Курса Пычмак авылында 1941 елда туа. Әтисе Мулла, ул туарга 3 ай кала вафат булган. Әнисе Абыстай. Бик авыр тормыш иде безнең. Бер тавыгыбыздай ой. Активизация вакытында сүтеп абзарларга тикле бөтенсен безнең алып киткәннәр. Әнинең әйтү буенча бер чәй кашыгында калдырмадылар дип. Кеше мунчасында торып, ой, тышкышны. Җиде яшендә арткы бакчага чыгып асыл яр җырын башкаруын хәтерли. Аннан еш кына болыннарга, урманнарга барып моңлана торган була. Әнисе дә бик матур җырлаган. Ул көйләп утырадыр инде мөнәҗәтләрне. Шундый матур түбән тавыш иде. Альтовый тавыш. Бер нинди картлык дие сизелмәде. 91 яшькә тикле яшәде. Мәрхүм әкәй. Тик Казанга җырчы булам дип түгел, химия технология институтында уку нияте белән килә, әмма керә алмый. Аннары киттем 5-нче технический училищега. Бастаниядә ел ярымында слесарьлыкка укыдым. Аннары 2 ел ярым заводта эшләдем, 16-нчы заводта. Анда да завод концертларында катнашадыр. Аннан Сара Садыкова клубына йөри башлый, аның киңәше буенча музыка училищесына керә. Соңгы курста ук татар җыр һәм бию ансамбле белән гастрольләргә китә. Әнә шул вакыттан бирле ансамбльгә тугры. Ә бит үзен Уфа филармониясенә алмакчы булганнар. Мәскәүгә 1 ел буе чакыралар. Ә инде Төркиядә яратып Осман Паша дип йөрткәннәр. Душанбегә китәдер дә Таҗикстан, Үзбәкстан, Кыргызстан, Төркмәнстан, Казакстан. Аннар Байкал Кырымнан килеп чыгарадыр Иркутскига. Иркутскидан шуннан Казанга кайта шул юл буендагы шәһәрләргә кирип, почти 3 ай үтеп китәдер. Кайткач ансамбль чыгып китәдер зур группа белән районнарга. Кичкенә группаны җитәкләп, мин районнарга яңадан 75 концертка чыгып китәдер. Иң авыры районнарда йөрү иде ди ул, чөнки кешегә фатирга керергә туры килә. Ә ул тыйнак, уңайсызлана. Сорап йөрмәс өчен еш кына китәклеккә кереп йоклый торган булган. Ә гастрольләрдә күңелен иң сөендергәне татарларның милләткә мәхәббәтен күрү. 86 елда Япониядә булдык бит без. 1 ай Япониядә яшәдек дип әйтсәм дә була 1 ай. Шунда шаккаттым шуларның, шундагы татарларның балаларын ничек тәрбияләнгән. Нинди укымышлы, İşki tərbiyəli. 5 tildə bizgə шығыш ясадылар, концерт берділер, жырлádылар. Шунда соңынан туған тілні башқарып. Бүтінсі үйреткендер, бүтінсі. Біз бір тілні білмейбіз. Yarım yartı Rusça, yarım yarı Tatarça. Низко. Элекке укучылары әле дә киңәш сорап шалтырата аңа. Шуларның уңышларына шатланып яши. 13 ел Казан музыка училищесында укыткан. Татар дәүләт җыр һәм бию ансамблендә 30 елдан артык солист була, 20 елдан артык мөгаллим. Хәрәкәттә бәрәкәт ди бит. Менә шул мине шул хәрәкәт йөртә.
Эшендә хөрмәтле кеше, өендә сөекле ир, яраткан әти, бабай ул. Хатынына 50 ел элек бер күрүдән гашыйк булган. Командировкада күрдем мин. 31 яши. Картаян бугай дип уйладым да, йөргән кызлар да бар югыйса. Бик тиз генә шулай итеп өйләндек. Ялгышмаган да, Аллаһка шөкер. Балаларны эштегә Торшын карый иде. Башта шулай булды, әби бабайлар бушта садикка биргәннән соң уже шуннан ук, шул вакыттан ук ул карады инде. Мин эштән кайтканда уже балалар ул өйдә булган вакытта, конечно, ашатылган, эчетелгән, әзер булалар. Дәресләр хәзерләнгән була иде. Тик тормыш без уйлаган чагына бармый шул. Әхмәтҗановларга зур кайгы да күрергә туры килә. Беренче балалары, уллары көтмәгәндә вафат була. Малаем 95 елда КамАЗ астында калдылар. Укыйдыр. 4-нче курста укыйдыр. Педагогический, историко-филологический факультетта. Шунда аннары шул шигырьдә чыгарган идем. Сагындырды нурлы йөзең, күз алдымнан китмисең, сагынсам да, саргайсам да, тәкъдир шулай нишлисең дип. Ул вакытта Шамил аганың дөньяда гаме калмый. 11 айга эштән дә китеп тора. Упкыннан хезмәттәшләре, дуслары, гаиләсе чыгара. 2 кызы, 2 бәхете, икесе дә музыкаль белем алган. Зәңгәр күкләргә карадым, 9 йылдыз санадым, зәңгәр күкләргә карадым, 9 йылдыз санадым. Шулпан Әхмәтҗанова Татарстанның атказанган артисты исеменә лаек булучылардан иң яше. Ә инде Шамил Әхмәтҗанов кызы булу икеләтә җаваплылык. Әти ул үзе бик тырышып күп нәрсәгә менгән кеше, һәм миңа аның күзлегеннән карыйлар. Менә бу минем өчен кая барма, мин һәр вакыт планка тотарга тиеш дигән сүз. Аның яратканы үзенең оныклары. 4 кыз, 4 онык. Bütün нәрсә өйгә, балаларга, оныкларга. Алар вакытында ашадым икән, алар вакытында йокладым икән, дәресләр хәзерләндем икән, менә шундыйрак кеше инде ул. Мин уйлыйм, безнең бабай иң шәп. Чөнки ул минем бабай гына түгел, ул минем чын дустым. Нәрсә булмаса да, иң күңелсез көннәрдә дә миңа килеп, ул мине елмаеп, кочаклап, күңелемне яктырып күтәрә. Без кунакка килгәндә, ул гел елмаеп безне көтеп тора һәм өйдә гел музыка уйный. Кайсы бер кеше бит гомере буена артист булып калган. Мин артист булып калганым юк, мин сәхнәдә генә артист. Ә булай тормышта мин гади бер авыл кешесе. Авылны яратканга йортта салганнар. Анда тавыклар тоталар икән. Тагын бер шөгыле бар. Волейбол буенча бер уенны да калдырмыйча карап бара ул. Кыскасы 80 яшендә тулы канлы тормыш белән яши. Ә хыялы бер. Әлхәмдүлиллаһи. Әле мөмкин кадәр милләткә хезмәт итәр булса дип уйлап утырам. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Казанда тагын бер кисә китабы дөнья күрде. Ул татар әдәбиятына әле аз таныш булган Башкортстан язучысы Хисамиддин Исмәгыйлевның «Никах» дип аталган повесте. Сатуга чыгу белән ул бүген инде сатылып та бетте диярлек. Әсәрдә вакыйга Афганстанда бара. Әсирлеккә эләккән татар егете качар өчен андагы хатын кызга әйләнә. Еллар узганнан соң бу хатын аның рекетёрына әйләнә. Яңа форматта чыккан әсәр хакында Айзат Шаймерданов. Авылдагы шит җирләрдә йөргәндә син шул кеше бит әле. Шул Фатима белән бергә һаман торасызмы дип сораучы кешеләр дә булгалады. Хисамиддин Исмәгыйлевның әсәрендә укучылар китаптагы төп геройны аның үзе дип уйлый. Никах повесте үзәгендә Афган сугышында катнашкан татар егете. Ул әсирлеккә эләгә, качар өчен андагы җирле хатын-кызга өйләнә. Еллар узганнан соң бу хатын аның рекетёрына әйләнә. Мауктыргыч әсәрне язган Хисамиддин Исмәгыйлев үзе Афганстанда булмаган, ләкин Таҗикстан, Үзбәкстанда булып, Афган сугышы турында өйрәнгән һәм аның тере шаһитләре белән сөйләшкән. Афган сугышының шундай фаҗигале вакытлары бар. Башта сюжет үзеннән үзе туа. Язам, арып китәм. Кара төнгә хәтле язгач, шуннан йокларга ятам. Иртән торуга
шушы сюжетның уже дәвамы башта өлгөргән. Ертән торам да язып куям, онытмас борын. Менә шулай итеп язылды инде, шуннан Исаметдин Исмәгыйлев Башкортстанның Стәрлебаш районында яшәүче татар язучысы. Белеме буенча ул ветеринар. Әзербайҗанда дәваланганда келәм ясарга өйрәнә. Менә аның Минтимер Шәймиев, Гайыз Исхакый төшергән келәмнәре. Әдәбиятка ул соңрак килә. Авырып урын өстендә ятканнан соң Ибраһимов әсәрләр яза башлый. Әлеге повестьны ул Казан утлары журналына юллаган. Редакция әсәрне яңалык буларак кабул иткән. Исаметдин Исмәгыйлев шуннан да менә соңгы 3 елда бик актив иҗат итте. Аның Галымчы Җәүдәт, шушы Никах һәм Абрик дигән әсәрләр бер дөнья күрде. Һәм бөтенләй без көтелмәгән кызыклы темалар. Әфган сугышы, әсирлек, андагы татар егетләренең тормышы, Чечнядагы анда вакыйгалар 44нчы елдагы депортация һәм андагы татарларның чик күзләрен тотканнар. Ул ирләрчә шундый кискен яда. Анда теге урыны белән йөрәкне тотып укыйсың, борчылып, бу хәлдә теге яшәү белән үлем арасында дигән шикелле әсирлек кытылу, гомумән менә ирләрчә темалар белән безнең шактый юк соңгы елларда теге хатын-кызлар кулына күчә башлаган әдәбиятны байтып җибәрде ул. Әсәр ошады. Аның теле йөгерек, теге сюжетларны матур итеп карап белә. Гомумән миңа бик ошады. Әле теге мин инде бик анализлап укымадым, чөнки менә шуды укуга берилеп, рәхәтләнеп укып чыктым. Менә бу укыла торган китап, менә бу сериядә чыккан китапларның барысы да дисәм, анда минем дә китап чыкты. Шуңа күрә теге мактанган кебек килеп чыга, ләкин булар халыкка ошый торган әсәрләр. Никах кесе китабы. Мондый форматта инде 3нче китап дөнья күрә. Моңа кадәр Нәбирә Гыймадинова, Марат Кәбиров әсәрләре басылды. Исаметдин Исмәгыйлевнең китабы 2000 дәнәдә чыккан. Ләкин атна 10 көн эчендә 1000 ярымы сатылып беткән. Башка әсәрләрне дә бер ай эчендә сатып алып бетергәннәр. Бу китап иң мөһиме. Ул кешегә укырга уңайлы. Ул кесәгә сыя, кесә китабы. Шулай бит кеше хәзерге вакытта буш вакыты булуга кесән тартып чыгарып метродамы ул, ниндер каядыр, ниндер вакыт үткәрү вакытындамы. Ул аны кесәсеннән тартып чыгарып укый. Һәм әлбәттә шуның белән билгеле бер алгоритм нигезендә аның шәнле формасы да бу теге чит илдә бик популяр формат pocketbook. Бөтен дөньяда иң күп китаплар шушы форматта. Икенчесе инде әлбәттә эчтәлек. Ул җиңеллек булырга тиеш. Татар кешесе татар телендә, саф татар телендә кызыклы китаплар укырга тели. Беренчесе уңайлы, икенчесе аның эчтәлеге бай һәм өченче фактор өстәп китәм. Без бик актив рәвештә социаль челтәрләрдә һәм интернетта аларны реклама ясыйбыз. Кеше аның турында күп мәгълүмат белә, кызыксына һәм сатып ала. Китапны Башкортстанда да сатканнар. Хәзер Исаметдин Исмәгыйлев Афган темасы белән хушлашырга җыенмый. Аның тагын яңа әсәре әзер. Яздым 8 ел бер башкорт егете Афган пленында. Бу булган хәл фаҗигале. Язмыш Пакистаннан качып Норвегиягә килеп чыга. Корабльдә чәй коробкасына утырып. Кыскача гына әйткәндә, Совет илчелегенә бара, аны кабул итмиләр. Бетмәс монда аяндыр әйбит. Кыргый татарын башкорт дип үзен йөргән, килгән. Кабул итмиләр, ярдәм итмиләр. Шуннан Финляндиягә килеп, Финляндия аша фин татарлары ярдәм итеп кайта. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Дәвам итәбез. Күренекле язучы, милли хәрәкәт активисты Зәки Зайнуллинның арабыздан китүенә 40 көннән артык вакыт узды. 87 яшендә вафат булган милләттәшебез иҗтимагый сәяси активлык белән бер рәттән әдип буларак та билгеле. Ул балачак хатирәләренә тукталып, сугыш белән бәйле тормыш күренешләрен яктырткан әсәрләр иҗат итте. Соңгы елларда язучы туган ягы Стәрлебаш районы Стәрлебаш авылында гомер итте. Әлеге төбәктә Зәки Зайнуллинның дуслары, туганнары белән хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова очрашты. С достоинством үләсем килә. Миңа 80 яр, миңа әле яшәмим мин. Үтә китсә 90-га итсәм, Ходадан сорыйм инде. Кызганычка каршы Зәки Зайнуллин теләгенә ирешә алмый, 87 яшендә вафат була. Татар язучысы, галим, күренекле җәмәгать эшлеклесе Зәки Зайнуллин чыгышы белән Стәрлебаш авылыннан. Ул гомеренең шактый өлешен хәрби хезмәткә багышлый. Ригадагы югары хәрби ракета инженерлары училищесында укый. Ракета моторларына багышланган диссертация яклый. 1989 елда исә Казанга күченә. Биредә ул татар милли хәрәкәт эшчәнлегендә актив катнаша, хәтта ачлык акцияларында игълан иткән чаклар була. Күңеле исә туган җиренә тартыла.
8 ел элек ул Стәрлебашка кайта. Стәрлебашка кайтты ул 13 елны, 2013 елны апрельдә 29 апрельдә кайтты. И шуннан бирле шәп китмичә монда тора бит инде. Үзенә аны кошу буенча үй алып бирдем мин. Табып Стәрлебашта матур урында аның. Мына йортны күрдегезме? Бу йортны мына 2 ай кайтканга мына 2 ай буена баш күтәрмичә эшләп уңган кеше мин. Мына йортны вич обшивать итеп, эшләр ремонтлап, ана машинага урын салдым, кыймалар ясаттым, мунча бураттым мына. Аңардан күбрәк Стәрлебаш тарихын белгән кеше юк районда. Стәрлебашта да юк, булмады да ул, булмас та инде хәзер. Ул любой сорауга расширенный ответ бирәдер инде. Зәки Зайнуллин әдип буларак та билгеле. Ул бала чак һәм үсмер чак хатирәләренә тукталып, сугыш чорындагы авылдагы кырыс тормыш һәм фронтның куркынычларын тасвирлаган әсәрләр иҗат итә. 2010 елда аның 1941-нең Арбалы хатыннары әсәре Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры сәхнәсендә куела. Әйткәндәй, әлеге әсәрне беренче тапкыр язучының якташлары сәхнәләштерә. Спектакльдән соң Зәки Зайнуллин Стәрлебаш артистларын чәй табынына дәшеп бүләкләр тарата. Бөтенсенә бүләк бирде, миңа юк бүләк. Бәй, бу егеткә нәрсә бирәм? Бәй, ни бит, син бит шәп уйнадың. Башыннан түбәтәен алды да, шап башыма кидерде. Менә әл ул түбәтәй миндә истәлектә саклыйм, шкафта гына тутам. Зәки абзый бик шәп кеше ул. Менә әйтте, Үзе әйтте, шуны эшли. Рәхмәтлемен шушы сугыш вакытындагы хәлләрне ачыклаган өчен. Безнең яшь поколениягә безгә түгел, бездән калганнарга да Алла бирсә шушы гомерлеккә калачак. Милләтпәрвәр Зәки Зайнуллин балаларга да ярдәм кулы суза. Татар, башкорт, чуаш телендә иҗат итүчеләр арасында әдәби конкурс оештырып, акчалата премиялар булдыра. Быел Стәрлебаш авылының меценаты, заманында биредә мәдрәсә оештырган Мөхәммәд Шакир Тукаевка һәм Зәки Зайнуллинның 41-нең Арбалы хатыннары әсәрендә сурәтләнгән персонажлар һәйкәлләре куелырга тиеш була. Әлеге проектларны тормышка ашырыр өчен Зәки Зайнуллин да зур ярдәм күрсәткән була. Кызганычка каршы эш нәтиҗәсен генә күрә алмый кала. Тарихи шәхес меценат Мөхәммәд Шакир Тукаевның һәм Зәки Зайнуллин әсәре персонажлары сыннары Стәрлебаш авылының үзәгендә куерга ниятләнә, ләкин эшләрне тәмамлап бетерү өчен тагын 4 миллион ярым сум акча таләп ителә. Оештыручылар хәзерге заман меценатларының ярдәменә өметләнә. Башкортстанның Стәрлебаш районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Татар көрәше һәм ат. Аны ат өстендәге көрәше дияргә булыр иде. Сүзебез Фирзәр Гыйнятуллин турында. Бүген ул көрәшләр сәхифәсенең каһарманы. Героебыз бик яхшы җайда ат өстендә үзен белә башлаганнан бирле. Тагын шунысы да бар, ул чабышкы атларны үзе тәрбияли. Иң беренче булачак чабышкының генетикасы өйрәнелә, гәүдә төзелеше, шулай ук тагын бер мөһим фактор аяклары тулысынча сәламәт булу. Ат кына түгел, җайда үзен дә формада тотарга тиеш икән. Мисал өчен 2 яшьлек атка 55-57 килограмм үлчәү авырлыгындагы җайдак кына утырырга хокуклы. Атның яше арткан саен җайдакның авырлыгы да арта. Бик җитди спорт төре. Чабар алдыннан чабып килгәннән соң да үлчәнергә кирәк икән. Кыскасы, көрәштәге кебек авырлык куганнан соң үлчәнеп алгач, тамак ялгап рәхәтләнеп ял итү юк монда. Ща его... А ну, положь на место! Казан Саманты зур булып үтә инде ул. 2004 елда 2 яшьлек Панфарон дигән айгыр белән отып беренче алдым. Анда ул вакытта Шаймиевка бүләккәнә бер волейбол дигән айгыр, анда отып килдем. Бөтенсе килделәр, бөтен судьялар бу 2 яшьлек түгел дип тикшерә башладылар. Карадылар, нитләр 2 яшьлек. Әти инде шатлыгыннан анда беренче машина АК. АК түгел безнең Жигули семерка аслында. Әти шатлыгыннан инде нишәгәлми. Уйламаган җирдә мин авыл малае, башы шапка, аякта бутый. Астында бөтенсе опытный жаккелар, кемнәр Мәскәүдән кайткан, еллар буе чапкан, уже опытный. Без инде авылча инде. Аннары 2005 елда таган
Ака ұтып алдым шул қолдан салған тойында. Ләкин вакыт узган сайын, яшь барган сайын бер авырлыкны тоту, диетада утыру катлаулырак ди Фирзәр. Шуңа ул соңгы елларда татар көрәшенә килә. Хәзер келәмдә ярыша. Шулай ук нәтиҗәле. Фирзәр Сәгыйть улы Гыйниятуллин 1990 елның 11 июлендә Теләче районы Олы Миша авылында туган. 60 килограмм авырлык үлчәвендә көрәшә. Милли көрәш буенча бер тапкыр Татарстан чемпионы, бер мәртәбә Россия чемпионы. 2017 елда Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы турниры җиңүчесе. 2019 елда дөнья чемпионы. Халыкара класслы спорт остасы. Тагын шунсын да өстәп әйтергә кирәк, көрәшкә ул от чабышын ташлаганнан соң гына килми, аңа хәтледә келәм белән дус була. Көрәш канында 3 буын көрәшче алар, гаиләдә 4 бала үскәннәр. Әтиләре Сәгыйть Гыйниятуллин кечкенәдән үк 4-сен дә көрәшкә өйрәтә. Беренче тренерлары дисәк тә һич арттырусыз. Балалар өчен кайда нинди көрәш ярышы бар, бөтенесендә дә катнаша идек ди Фирзәр Гыйниятуллин. Көрәштәге уңышлары өчен иң беренче әтисенә рәхмәтле булса, 3нче буын туганы Рәфис Сәмигуллин һәм абыйсы Илдар Гыйниятуллинның да Фирзәрнең көрәш дөньясына кереп китүенә тәэсирләре зур була. Келәмгә бер кайчанда мин аны җиңәм дигән уй белән керергә ярамый ди Фирзәр. Көндәшләре ди Рузил Ганиев, Нәфис Миннебаев, Илсур Гыймадетдиновларны атаса, инде хәзер 60 килограмм үлчәү авырлыгында яшьләрнең күп булуында билгеләп үтте. Алар яшь һәм көчле булулары белән отса, без тәҗрибәлерәк ди Фирзәр. Кеше белән көрәшкәндә тоже бит шунысы бар. Кемдә көчле малай, аңа уже техник эшләр кирәк. Кемдә гибкий малай, аңа уже һәр кешегә стратегия төзеп уже эзләнә кирәк. Подход кирәк һәр кешегә. Бүтән кешегә дә кадимдә күтәреп аттым түгел, һәр ала сине өйрәнәләр. Хәзерге заманда видео төшерәләр, карыйлар, өйрәнәләр, син нәрсә эшлисең, шуңа каршы контр-атака эшлиләр уже. Шуңа гел көрәшне шуң өчен гел үзгәртеп тора кирәк безгә. Теге прогиб кылышлыйсың, опережение эшлисең. Тренерлык тәҗрибәсе дә бар. 2 ел дәвамында 2018-2019 елларда Теләчедә балаларны көрәш серләренә өйрәтә һәм шактый уңышлы һәм нәтиҗәле остаз. 2019 елда үземнең ученик Марлин Эмиль тоже минем татарин отты, Россия отты, первенство мира отты. Шул бер көнне икебез дә чемпион калдык. Үземнең теге эшләгән эш күренгәч инде үзеңә шуңа сокланасың, дөрес юлда дип тырышасың инде. Яшь малайлар калды, первенство мирларда бу Актан шәүтә торган Шаймиев поездына уткан малайлар булды. Сеңлекәш Россия отты. Хәзер дә тренер булып эшләү теләге бар, аның тик фермерлык эше күп вакытны ала ди. Җайдак булудан туктаса да атлар янында. Татарга ат тәүге мәхәббәте кебек кадерле. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, татарлар тапшыру һәр вакыт сәяхәттә алда әле күп ачылмаган төбәкләр һәм шәхесләр бар. Хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.